Хөрмәтле милләттәшләр, кадерле дуслар, берничә мизгелдән без барыбыз да үзебезнең якыннарыбыз белән иң беренчедән 2018 елга рәхмәтле булып һәм 2019 елны каршылаячакбыз. Үзебезнең гореф-гадәтләре буенча без һәрвакытта үзебезнең якыннарыбыз, дусларыбыз белән, иң беренчедән, әти-әниләребезгә рәхмәтле булабыз, халкыбызга рәхмәтле булабыз, үткән елга рәхмәтле булып һәм инде яңа елга, унтугызынчы елга хыялланып, өметләнеп килеп керәбез. Иң беренче әйтәсем килә, менә унсигезенче ел буенча барыбызга да бергә эшләгән өчен бик зур рәхмәтемне. Хактан да ел авыр булса да, ул Татар ягыннан, миллият ягыннан бик сыйфатлы булды, күп кенә эшләр эшләдек, очраштык, үзебезгә кирәкле карарлар кабул итеп, аны бергә эшләдек. Бу хактан да зур горурлык һәм зур өмет. Без әйтәбез, әти-әниебез бар, әби-бабайларыбыз бар, үзебезнең балаларыбыз бар, оныкларыбыз бар. Әгәр дә без татар булып, милләт булып калсак, без һәрвакытта да милләтле һәм үлемсез булырбыз. Икенче караганда, унтугызынчы ел килеп җитә. Без һәрберебезнең гаиләбез бар, шуңа күрә иң беренче инде гаилә бәхете. Әгәр дә без үзебезнең гаиләләребездә бәхетле булса, олыларга ихтирам белән карасак, бәләкәйләребезне яратсак, аларга үзебезнең әни телебезне өйрәтеп, үзебезнең гореф-гадәтләр белән яшәсәк, ул вакытта без һәрвакытта да милләтле һәм киләчәгебез дә якты һәм өметле булачак. Шуңа күрә өметле булыйк, бәхетле булыйк. Яңа еллар белән сезне, кадерле дуслар!